Болмай. Mana bizning avulda bir durustlik bor edi. Ot bilan sigir asrar uchun atili oila kerak, niqli oila. Mana qoz asrar uchun qondiy oila kerak. Kimning uyi bor, shu qoz asradi bizda. Bizniki men atisi o'sgan buvim bo'lar aytaman endi. Biz so'g'ishdan qaytib ati ular bizning uyimiz, men tug'ib qolamda. Shuna ko'ra qoz degani bir ovulning yuzi bizning. Mana qozimasi degani bir bizning ovulda men aytmayman, biz o'sganda bek sirak bo'ldi edi. Ana qiziq uchun o'ynab ishlar edi. Ул элегерәк булган йола, чөнки клубка чыгарга ярамаган яшьләргә, каядыр анда чишмә буйларына төшеп, сөйләшеп тору гынах булган име. Шушы казымәләре, кишу торулар ул берләштергән яшьләрне. Аларга да кулчыла кирәк, сөйләшүдә кирәк. Шуннан килеп калган шәле никадәр үе бар шәленең. Шуны 10-15 казга тапкырлай бит. Менә шундый авылда тугыстык biz. Su күп, буалар күп иде бездә бит. Елгалар күп, шуңа күрә казлар күр булды. Һәм biz кичкенәдән каз бәпкәләре саклап, килгәннәргә бармак янап, бер генә бәпкәндә бер мише үстерә торган иде бит. Менә казмаларыбыз халык шагып яшәп, менә безнең буын иннән күпсе күрмәгәннәр иде. Топмаклардан беләбез, әкиятләрдән беләбез иде казмасы. Һәм шушы традиция буларак инде шушы йоланы яңарту йөзеннән 90-нчы елларда цирк бинасында без казмаларын яңарту җибәрдек. Әлбәттә ул районнар арасында ярыш кебек иде. Мамадыштан, Балык бистәсеннән, Орчадан, Күкбарадан киләләр иде, каз пистергән хуҗалыклар иде. Һәм без алар арасында ярыш үткәреп җырбый белән циркта 4 сәгатьлек шундый программа була торган иде. Һәм алар арасында җиңүчеләр билгеләнә иде. Каз өмәләрен менә шушы чорда булды. Hem anlasın tağın belki o yaңарыр çünkü özünüz biləsiz biz үткәнне сагынып яшибез. Киләчәкне бик белмибез ибит. Һаман маска киеп кенә яшәмәбез әле. Яңын җырлап, биеп тә яшәрбез. Бу казымәләре кайтыр дип бик нык ышанам мин Алла үсә. Чөнки ул күңелле бәйрәм. Kanatlarından, iğmenin kanatından tege pişalavotlar kurtlarını sibir çürüşün kanat alırlar. Minde var. Kanat. Менә бүген казымасына килгәч, Наилә апаның улы Ленар белән таныштым. Баксаң, Ленар да әнисе кебек шигырьләр яза икән. Шигъри җанлы кеше булып чыкты. Хәтта
Шәйле турында аның жырын жырлап биреләр икән, аның сүзләренә язылган җырны. Ленар, сез ничек шигырь яза башладыгыз? Исәнмесез. Исәнмесез? Илһам килгән вакытларда авылыбыз бик матур. Шул урманнарда йөргәндә әзрәк илһам килә инде. Шул вакытларда язылган шигырьләр. Үзегез кайда эшлисез? Кем булып эшлисез? Һөнәрегез буенча кем? Мин үземнең машинада шул продуктлар ташым инде. Газельдә үземнең. Аха, ничек менә бүген казымасы сезгә? Бик шады, кешеләр күп килде. Авыл халкы, Чыта авылыннан килделәр, телевидениедән да килделәр. Бик күңелле булды. Рәхмәт. Йөзәр каз үстерүнең авырлыгы бәлки менә сезгә дә төшә торгандыр. Аның авырлыгы юктыр инде, шул кайтып күңелле инде ул. Авылга кайтып килүе, казларны карап, нитеп шул үзе бер күңелле инде. Уңышлар сезгә, Ленар. Рәхмәт бик зур.